Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hörmətli televizor qarawçılar. Bugün 7 avgust duşanbə. Studiyada sizni min Elza Ahmedjanova sələmliyim. Tapşırığımızın ijad türkümü bilan birgə atna davamına җитәрлек күтәренке ruh, faydalı atna, şatlıq dolu günlər tilәп калабыз. Bugün bir neçə үзенчәлекле бәйрәм билгеләп үтелә. Шуларның кайберәүләре турында алдагы минутта карап китербез. Ел сайын 7 август көнне Россиядә махсус элемтә һәм мәгълүмат хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәре белән котлаулар ала. Бүген бу хезмәт махсус элемтә каналлары эшен тәэмин итә. Шул исәптән Россия президенты, Россия Федерациясе хөкүмәте әгъзалары, чит илдә дипломатик вәкиллекләр хезмәткәрләренең. Шулай ук бу оешма дәүләтнең беренче затлары эшчәнлегенең мәгълүмати иминлеген яклый. 7 августта халыкара оратор көне билгеләп үтелә. Профессиональ ораторлар риторика, логика, актерлык усталыгы һәм психологик техник алымнар белән яхшы таныр. Билемле һәм логикалы төзелгән сөйләм таланты борынгы заманнардан ук югары бәяләнгән. Безгә Аристотель, Демосфен, Софокл һәм Цицеронның нинди бөек оста сөйләүчеләр булуы турында риваятлар билгеле. 7 августта бөтен дөньяда йолдызлар җыю көне билгеләп үтелә. Бу бәйрәм йолдыз атылуга соңгы җәйге айның иң романтик күренешенә багышланган. Күп кенә кешеләр, әгәр дә йолдызларга карап теләк теләсәң, ул һичшиксез тормышка ашачак дип ышана. Бөтен күңел җылысын кушып тамашачыга эчкерсез өләшү һәр кемгә дә бирелмәгән шул. Ихлас булганда гына халык сине үз итә, ярата, иҗатыңны кабул итәргә сәләтле. Студиябезнең бүгенге кунагын тамашачы җырларының беренче авазларыннан ук танып ала. Бер карашта эчкерсез булган кеше дә серле булып кала икән. Сүзем Татарстанның атказанган артисты Чулпан Йосыпова турында. Җырчының иҗатка, сәхнәгә, тормышка булган мөнәсәбәтен бергәләп ачып китик әле. Хәерле көн, исәнмесез Чулпан ханым? Хәерле көннәр барыгызга да, хөрмәтле тамашачылар. Чулпан, менә сез үз-үзегез алдында һәм тамашачы алдында намуслы булып яшим дигән девиз белән яшәп ятасыз. Миңа калса сезгә бер дә җиңел түгел кебек. Нәрсәгә? Бик җиңел, бик рәхәт. Элегрәк инде яшьрәк вакытта, ниндидер тормышта авырлыклар булса, хәзер инде ул авырлыкларга карамыйча, бүгенге көн белән матур итеп, намуслы булып яшәргә тырышып ятам. Менә Әлфия Абзалова репертуарындагы җырлар тамашачы күңеленә бигрәк тә хуш килде, яратып өлгерделәр. Һәм шуңа да карамастан, ул Әлфия Абзаловага яраклашып, ничектер аңа ошатып җырларга тырыша дигән сүзләр дә йөрде бер ара. Менә сезнең мөнәсәбәт шуңа ничек булды, ничек карадыгыз? Йөрде дә, йөрде. Чөнки ул Әлфия апаның җыры. Аны башкача башкарып булмый. Менә мин кичкенәдән инде менә туганнан бирле Әлфия апаны җырлаганын тыңлап үстем. Әле минем әнием дә аның белән эшләгән булган. Шуңа күрә безгә һәр вакыт Әлфия апаның һәм Дүнә апаның җырлары яңгыр иде. Инде мин иң беренче булып репертуарыма да аларның җырларын алдым. Гомумән менә әйтәм бит инде, ничек кенә булса да, аны ул җырларны җырлаганда ул ошый. Аларча җырларга тырышасың. Әйе. Анарсың менә бер әңгәмәдә шулай дип әйткәнсез. Яраклаша белсәң генә таныла аласың. Бу сүзләрдән чыгып мондый нәтиҗә ясап була, сез яраклашырга бер дә яратмыйсыз, шуңа да карамастан сезнең исемегез тамашачыга яхшы таныш. Моны ничек аңлатып була икән? Яраклаша алу дигән сүз нәрсә? Миңа калса тамашачы, халык үзе сайлап ала. Һәрбер кешенең үзенең һәрбер артистка карата мөнәсәбәте, һәрбер артистның үз тамашачысы бар. Шуңа күрә яраклашу дигән сүз бүгенге заманага яраклашу дигән сүздер ул. Миңа калса, бит инде хәзер татар халык җырларын гына җырлап, халыкны китереп булмый. Кызганычка каршы. Була шулай татар халык җырын шулай итеп җырлап, халык җырлырлык итеп, менә шундый бер әйбер әйбер табасы килә, табасы килә. Ләкин кызганычка каршы бүгенгә андай әйберне табу бик читен, бик авыр. Ләкин алга таба менә тиз арада табылыр дип уйлыйм. Менә халкыгызның нечкәлекләренә туры китереп нәрсә әйтә аласыз? Сезнең иң тискәре яклары һәм иң үзегезнең күңелегезгә хуш килгән яклары, матур якларыгыз турында? Ул үзем турында сөйләү авыр инде.
Ләкин шуңа да карамастан, минем бер яктан бик әйбәт, бер яктан бик начар ягым бар. Кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Ул туры әйтеп сөйләшү. Кайчакта ул миңа бу тормышта бик ярдәм итә, кайчакта киресенчә. Менә шул якларым бар. Инде усаллыгым да бар. Шулай ук бу кайчакта бик әйбәт, кайчакта киресенчә дә булган вакытлар була. Булай үз-үземне яратып, минем янымдагы туганнарымны яратып, минем янымдагы тамашачымны яратып, тискәре якларны, яхшы якларны уйлап утырган юк. Шулпан, менә сәхнә образларына туры китереп нәрсә әйтә аласыз? Менә күренеп киткәнчә әлеге менә фотолар күрсәттеләр. Сез шул кадәр төрле, һәр вакытта да сез төрле. Үзегез образларыгызны уйлап табасызмы? Яисә инде берәрсе белән эш итәсезме, стилист яки дизайнер? Элегрәк күбрәк үзем иде. Әтиәнем, туганнар. Хәзер инде күбрәк стилистлар белән эшли башладык. Кызганычка каршы, бүген стилистларны табу бик авыр. Чөнки һәрбер стилистның үз карашы, анда татарлык дигән әйбер миңа калса юк. Мин дә хәзер эзләүдә инде, Алла бирсә, башымда да, уйларымда да әллә инде уйлар, образлар бар. Менә шуны чынга ашырасым килә. Сезнең башыгызда һәм тормышыгызда гомумән алганда уйлар бик күп. Менә тамашачылар әле белеп тә бетерми торганнар, сезнең эшмәкәрлек якларыгызны да, эшмәкәрлек белән дә шөгыльләнәсез икән бит сез. Менә күптән түгел үзебезнең Барда ягында, мин бит Пермь ягы Барда кызы. Татар халык ашлары пекарнясын ачып җибәрергә булдык. Бу каян килде? Без бит инде татар, безнең районыбыз татар, бездә менә без урыс телендә татарча укыган кешеләр. Ләкин кызганычка каршы, безнең татар халык ашларын белеп бетермиләр. Ничек инде әйтәм, белмәскә тиешләр дидем дә. Кайттым да менә шундый пекарня ачып җибәрдем. Бүген көндә бездә 3 почмак, элеш, гүвәдия, шундый тәмле пироглар, шәкшәкләр ашап, менә гомер итеп ятабыз. Үзегез пешерергә дә яратасыз, шулай бит? Гаиләгезне нинди аш-сулар белән, нинди тәм-томнар белән шатландырасыз? Көн сайын менә кухняда ятып пешереп ята торган кеше түгел мин. Бу минем өчен бик авыр. Ләкин атнага бер тапкыр илһам килеп, илһамланып, татар халык ашлары шулай ук. Тәмле мин балык, море ризыклар, диңгез ризыкларын бик яратам. Шулардан күп әйбер пешерергә инде. Чит илләргә, чит регионнарга җөргәндә гел карыйм, игътибар итәм, нәрсә ашыйлар, нәрсә белән анда тукланалар. Менә кайткач үзем пешереп карыйм аннан шундый. Кызык шул хәлек. Аннарсын беләсезме, тагын бер нәрсә мине гаҗәпләндерде. Сез менә шундый туры сүзле, үҗәтчән шундый бер ханымга шаптырасыз, диме? Үзегез шул хәлек нечкә күңелле икәнсез, мәхәббәткә ышанып яшим дип язгансыз. Бу шул хәтле кызык. Юл менә минем усал булу, туры сүзле булу, ул миңа калса минем тышкы кыяфәтем генәдер. Эштә мин барыбер хатын-кыз нечкә күңелле сабый әлдә. Инде репертуарыгыз турында да тагын беренче сүз әйтеп китик. Аны ничек туплыйсыз? Менә Әлфия апа җырлар белән тулландырам дидегез, диме? Хәмдинә апаның җырлары белән. Репертуар өстендә эшләү миңа калса бүгенге көндә шулай ук авыр мәсьәлә. Үз композиторыңны табу, үз шагыйреңне табу, аларның теге матур итеп иҗат иткән әсәрләрен тамашачыга җиткерү миңа калса җиңел эш түгел шулай ук. Нәкъ шулай, әйткәнемчә, элегрәк күбрәк менә Әлфия апа җырларын, Хәмдинә апа җырларын белән тулыландырсам репертуарымны, бүгенге көндә бик сирәк җырчыга минем. Бик ныклап эзлим, карыйм җырларны. Элекке кебек түгел. Элек нинди җыр бирәләр, шуны җырлап, шуны чыгарып, бүген көндә андый әйбер юк. Бик ныклап эзләп, аның мәгънәсе, сүзләрен башта. Аннан аранжировкасына килгәндә, менә булай кирәк, булай кирәк түгел дип, бик ныклап эшлибез җырлар өстендә. Халыкка җиткерерлек матур җырлар булсын дип тырышабыз. Әлбәттә, сезнең эшләп килүче җыр театрыгызда бар, Чулпан исемле, аның эшчәнлеге турында да беренче сүз әйтеп китсәгез иде. Безнең инде Чулпан җыр театрына 12 ел.
үземнең командам бар минем. Бик талантлы яшьләр. Без бергәләп концертларга, менә бәйрәмнәргә, төрле мәҗлесләргә йөрибез. Гомумән әйткәндә, артист тормышы бик кызык тормыш. Гел юлда. Алар минем икенче гаиләм кебек. Бик талантлы әйтәм бит яшьләр, бик сайлап алабыз инде. Сез команда кешесе булып чыгасыз, шулаймы? Команда кешесе үзегез. Әйе. Алар әлбәттә бу усаллык дигәннән үзләре куркалар, үзләре яратабыз дигән булалар. Яраталардыр дип ышанып, менә шулай бергәләп иҗат итәбез инде. Авыл кызы бит инде сез, име? Кичкенәдән җырлар, татар җырларын тыңлап үстем дисез. Авыл тормышы сагындырамы сезне? Бу тормыш мәшәкате белән аның турында уйларга вакыт та юк, ләкин авылга кайткач, менә бит инде бардага кайткан вакытта рәхәт алып, ләззәтләнеп, авыл һавасын сулап, менә шулай җал итеп килгән чаклар була. Гаиләгез турында да бер-ике сүз әйтсәгез иде. Нинди гаиләдә туып үстегез беренчедән? Аннан соң инде үзегезнең гаилә белән таныштырып китсәгез дә бик әйбәт булыр иде. Мин инде бик бала җанлы гаиләдә туганмын. Алар бала өчен дип, менә безнең өчен, балалар өчен дип яшәделәр. Минем әнием моннан 25-30 ел элек Казан Татар дәүләт филармониясендә эшләгән. Һәм инде әтигә гашыйк булып, әти яны авылга алып кайтып киткән. Алар икесе дә Бардадан, ләкин әни монда эшләгән булган. Әтием гомер буе авыл хуҗалыгында эшләде. Әйтәм бит, безнең үсүгә инде бөтен әйберләребезне ташлап, кызларыбызны кеше итәбез дип Казанга килделәр. Бүгенге көндә бергә яшибез, күршеләр. Алар һәр вакыт булышып торалар. Бүгенге көндә балаларыбызны бергәләп тәрбиялибез, чөнки без гел юлда бит инде. Шуңа күрә гел аларга калдырырга, алар безнең йорт-җирләребезне карап торалар. Үз йортыгыз белән яшисез? Үз йортыбыз белән яшибез, әйе. Мин кияүдә, минем 2 улларым бар. Олысына 7 яшь инде. Быел мәктәпкә барабыз, Алла бирсә, кичкенәсенә 2 яшь ярым. Султан белән Вагис, чын татар исемнәре. Чын татар исемнәре, чыннан да. Аларны сәхнәдә күрәсезме киләчәген, артист булу тормышын менә теләр идегезме, яисә инде башка юлдан китсеннәр дип телисезме? Кичкенәсе тугач барсы әйтәләр инде, ой, җырчы булыр инде. Әйтәм, җырчы булмасын, җырчыларны җырлата торган кеше булсын. Беренче улым, олы улым, ул бик сәнгатькә кызыксыну теге күрүн янында күрсәтми. Инде кичкенәсе бик бөтен музыка коралларында уйный. 2 яшьтә. Уйный дип инде үзе инде. Ул барабандырмы, гармондырмы, тальяндырмы бик ярата инде. Берәр көй ишетсә биергә тотына, җырларга тотына. Бик шундый талантлы бала булып үссен, үзен алга таба ничек күрә анысы үзләренең кулында. Бер качанда менә моны эшләгез, монда барыгыз дип әйтәсем килми, үз тормышларын үзләре җайласыннар, үзләре сайласыннар. Үзегезнең киләчәгегезне ничек күрәсез, Чулпан? Һәрбер кешедә дә миңа калса максат, хыяллар булырга тиештер. Хыяллар белән яшәргә тиеш һәрбер кеше. Минем дә хыялларым бар. Хыяллар зурдан, малай. Әйтеп кенә бетерәсе килмәй. Иң мөһиме шушы беренчедән матур җырлар белән, мәгънәле җырлар белән кешене сөендерергә, татар халкын сөендерергә. Башка регионнарда, чит илләрдә татарлар белән очрашып, әле күптән түгел генә менә Сахалинда булып кайттым. Шундый менә елый җырладым. Шундый күңелгә якын алам. Менә шулай татарлар белән очрашып, кызганычка каршы бик күп татарлар урыслашып баралар. Менә аларны яңадан татар сәнгате белән, татар мәдәнияте белән таныштырып, шундый эштә буласым килә. Милләт җанлы шундый кешесез, шундый булып калыгыз, тамашачыларны иҗатыгыз белән шатландырыгыз. Килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Безнең студиягә, менә безнең тапшыруга Бардадан кайтып кына төште дип әйтсәк тә була, шулай бик зур рәхмәт. Гел юлда йөрисез, матур йөрегез, тыныч йөрегез. Тамашачы һәр вакытта сезне шулай яратып, үз итеп торсын. Уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Инде без тапшыруыбызны менә сезнең башкарудагы җыр белән тәмамларга уйладык. Бик матур җыр, туган якка багышланган. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән, кадерле тамашачылар, иртәгә кадәр саубулашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
башыма уйып язылғандыр көңіл хаман туған яғымда жиллері де сыйпап шәшілерімнен шақыралар сабый шағыма Шілік суқымаға Талығына қан ғымыр шишмәләрі Үміт қиялымыны уята Илахи нұр сибі Яшілік дәртін қабат уята Уйсілерім алдан егірәлер Дәгәрәді яшілік юмғаға Ялым деп ерген шағыма Шілік суқымаға Рәхмәтләрем минем шиксез сезгә Туган ягым газиз әнием Тормышыма җылы сулыш биргән Олы җанлы